Шалладагы уку йортларында кабул итү комиссияләре эшли башлады. Югары уку йортлары һәм клиентлар абитуриентлардан документлар кабул итә. Аларны берничә сул шәхсән үзен килеп, мәгариф учреждениесе югары уку йорты сайты онлайн сервисы почта аша бирергә мөмкин. Быел нинди юнәлешләр популяр, никадәр бюджет урыннары каралган, хәбәрчебез ачыклады. 11-нче сыйныфны тәмамлаучылар һөнәр училищесында белем алучыларның кайберләре киләчәктә укытучы булырга хыяллана. Людмила Непряхина тегүче булып эшли. Логопед белгечлеге буенча югары белем алырга булган. Интересует вот это направление. Мине бу юнәлеш бик кызыксындыра, чөнки бу актуаль. Үз балам белән дә күнегүләр үткәрәсем килә. Ул мондый дәресләргә мохтаҗ. Почему-то со школы прям вот такой вот мечта. Нигәдер мәктәптән үк математика, география яки чит телләр түгел, тарих белән җәмгыять белеме ошый иде. Укуны дәвам итәсем килә. Пришла поддержать морально, очень нравится нам это образование, очень нравится этот... Психологик яктан ярдәм итәргә килдем. Бу юнәлеш миңа да бик ошый. Башка шәһәрдә түгел, үзебезнең Чаллыда укытасы иде. Кызым янәшәдә булса яхшырак бит. Чаллы педагогика университетында иң популяр юнәлешләр чит телләр, психология, логопед белгечләре. Уртача алганда бер урынга кимендә 5 кеше дәгъва итә. Быел бакалавриатка 57 бюджет урынына күбрәк, 860 урын бар. Яңа белгечлекләр дә барлыкка килде. Такими новыми направлениями подготовки являются у нас русский язык и иностранный, адаптивная физическая. Яңа юнәлешләр рус теле, чит телләр, физик тәрбия, сынлы сәнгать һәм дизайн өлкәсендә өстәмә белем. Бер бюджет урынына 10 кеше дәгъва итә. 260 балл җыючылар югары уку йортының теләсә кайсы юнәлешенә диярлек укырга алына. Абитуриентлар Чаллыдан, Үзбәкстан, Төркмәнстан, Казакстан, Белоруссия, Башкортстан, Татарстан районнарыннан килгән. Быел бакалавриат 681 бюджет урынына исәпләнгән. Алар арасында IT тармак белән бәйле юнәлешләр, программа инженериясе, гамәли математика, информатика иң популярлары. Иң зур конкурс шушы юнәлешләр буенча була. Кабул итү комиссиясе эшли, документларны югары уку йортларына да, көллиятләргә дә тапшырырга мөмкин. Абитуриентлар кайда укырга керергә җыена, ни өчен нәкъ менә шушы юнәлешне сайлаганнар. Биналар төзү һәм эксплуатациялау кызыклы тоелды. Кызлар анда азрак бара минемчә. Мин кызымның әлеге белгечлекне сайлавын хуплыйм. Документларны ул үзе теләп тапшыра. Бюджет һәм түләүле урыннар буенча кабул итү комиссиясе 30 августка кадәр эшли. Алия Галиуллина, Эльмира Гайнетдинова, Татарстан яңалыклары, Чаллы.